эшне эшлисе килми. Иртәгә контроль булачак. Укы. Эшлисе килми. Нәрсәгә кирәк? Бу эшләрне нигә эшлибез? Катя, менә син акыллы кеше, әйт әле. Ни өчен без 11 ел укыйбыз? Белем алыр өчен укыйбыз. Аннары шул белемнәрне кулланыр өчен. Мин футбол уйныйм. Минем футболист буласым килә. Математика миңа нәрсәгә кирәк? Футболчылар һәр вакыт футбол гына уйнамыйлар бит. Футбол уйнаганнан соң ни эшлисең? Кем буласың килә? Аның турында әле уйламадым. Минем табиб буласым килә. Әтием кебек. Ни өчен? Чөнки бу яхшы һөнәр. Нәрсәсе яхшы инде? Көне буе кешеләр зарын тыңлыйсың. Кан эчендә басып торасың. Юк. Син аңламыйсың. Мине бит кешене үлемнән яки инвалид булудан коткарасым килә. Мин тәрҗемәче булам, яки илче. Төрле илләргә барырмын, сәяхәт итәрмен. Сиңа илче булу өчен математика кирәкме? Математика бик файдалы. Ул күп фәннәрне аңлау өчен кирәк. Гомумән, белемле булу беркемгә дә зыян итмәс. Бигрәк тә сиңа, Артур. Сиңа азынрак булу зыян итмәс. Артур. Катя, гафу ит. Мин шаярам гына. Зинһар өчен гафу ит. Катя, син нәрсә инде? Аның сүзенә игътибар итмә. Син бик акыллы һәм шидәр кыз. Азының психолог буласы килә ахырсы. Психолог түгел, психотерапевт. Психотерапевт кешеләргә авыр булган вакытта психологик ярдәм күрсәтә торган табиб. Минем программист буласым килә. Ул хәзер иң кирәкле һөнәр. Яки пешекче булырмы? Нигә көләсез? Пешекче ул беләсезме нинди яхшы һөнәр? Пешекче ул табиб та, психотерапевт та, футболчы да, шулаймы? Юк, футболчы түгел. Ләкин нәрсә генә булмасын, кеше ялгыз булыр өчен тауларга китсә дә, Марска очса да, әллә нинди хәлләр булса да, бер нәрсә мәңге калачак. Кешенең ашыйсы киләчәк.